үзеннән бик яхшы беләбез. Бик үзенчәле киле тавыш иясе ул. Нәкъ шулай, фониатр әйтүенчә, Нәфисәнең связкалары ирләрнеке кебек. Белә, оннан куркырга кирәкми, аның хатын-кызларда бик сирәк була торган иң калын тавыш контральто. Контральто. Бик куркыныч яңгырый торган сүз, миңа калса. Монда куркырга кирәкми. Хәзер менә үзең ишетерсең, Нәфисә Назарова 22 яшь, Башкортстаннан Уралым дип исемләнгән җыр башкара. Марс Макаров көе, Абдулхак Игебаев сүзләре. Аккомпаниатор Алсу Абдуллина. Роза, син менә